Türkiye башкасы Анкарада 14 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм тамшыр. Бүген 2026 елның 1 февраль якшәмбе көн. Сез турыдан-тур эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырыгын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлык кыска дулкынның 15360 кГц ышылыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna кушымтасыннан Voice of Turkey Vote East радио каналыннан тапшыла. Тапшырыбызның кабатлавын Казан вакыты белән сәгать кичке 8 атыда интернет һәм яшнаша Vote West радио каналыннан тыңлыйласыз. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төрки дөньяның мәдәни мирасы программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı dolkularında соңгы хәбәрләр. Türkiye, Израильнең Газа һөҗүмнәрен һәм отны туктатуны бозуын гаепләде. Соңгы тәүлектә Израильнең Газаның төрле төбәкләрендәге һөҗүмнәрендә 37 фәлистинле үтерелгән. Türkiye Cumhuriyeti Тышкы эшләр министрлыгы Израильнең Газага каршы һөҗүмнәрен һәм отны туктатуны бозу очракларын кискен рәвештә гаепләде. Бу гамәлләрнең төбәктә тынычлык һәм тотрыклылык урнаштырылуына юнәлтелгән халыкара тырышларны куркыныч астына куюын белдерде. Министрлык шимәкендә Төркиянең социаль исемле социаль медиа платформасында бастырган белдерүндә Израильнең бүген Газага ясаган һөҗүмнәрен һәм отны туктатуны кабат бозуын катгый рәвештә хөкем итәбез дип басым ясады. Белдерүдә һөҗүмнәрнең Газадагы тынычлык барышы яңа этапка кергән вакытта ясалуына игътибар юнәлтелде һәм бу һөҗүмнәрнең төбәктә тынычлык һәм тотрыклылык урнаштыруга юнәлтелгән халыкара тырышларны куркыныч астына куюы кисәтелде. Таракатларның Израильнең төбәктә тынычлык теләмәвен тагын бер кат күрсәтүе белдерелде. Министрлык БМО иминлек шурасы карарлары белән кабул ителгән тынычлык планының бөтен хөкемнәрен беренче чиратта отны туктатуны һәм Газага гуманитар ярдәмнең өзлексез рәвештә җиткерелүен, Израильнең үтәүнең тәэмин ителүенең зарурлыгын кабатлады. Белдерүдә халыкара җәмәгатьчелекнең тынычлык барышын алга алып бару мәсьәләсендәге җаваплылыгын үтәүнең мөһимлеге искәртелеп узылды. Отны туктату килешүе октябрь башында үз көченә кергәннән бирле Израиль һөҗүмнәре 524тән күбрәк фәлистинләрнең үлеменә сәбәп булган. Соңгы 24 сәгатьтә Газаның төрле төбәкләрендәге Израиль һөҗүмнәрендә 37 фәлистинләрнең гомере өзелгән. Хамас Израиль Газада җинаятләрен дәвам иттергән чоракта җитди нәтиҗәләр туачак дип кисәтте. Фәлистинне каршылык күрсәтү төркеме Рифахтагы туннельләрдә камалып калган фәлистинләрнең вазгыятының хәл ителүеннән дә Израильне җаваплы тотты. Хамасның сәяси бюро әгъзасы һәм Газа лидеры Халил Ал-Хая Израильнең отны туктату килешүен бозуын дәвам иттерүнең җитди нәтиҗәләр тудырачагын кисәтте. Хамас шимәкендә сагын белдерүндә соңгы тәүлектә Израильнең 37 фәлистинләрне үтергәннән соң Хаяның арадашчылар һәм исемнәре ачыкланмаган халыкара тарафлар белән сөйләшүләр үткәрүен белдерде. Хая Израильнең Газада һәр көн диярлек җинаятлар һәм үтерешләр кылуын белдереп, һөҗүмнәрнең нигезсез сәбәпләр һәм ялганнарга нигезләнеп башкарылуын әйтте. Израильнең отны туктатуны ачыктан-ачык бозуына басым ясаучы Хая Фәлистинне каршылык күрсәтүенең отны туктатуга тугрылыгының яу көченең йөкләмәләрен үтәүгә мәҗбүр ителүенә һәм бозу очракларының тоткарлануына бәйле булуын искәртеп узды. Хамас моннан тыш Газаның көньягындагы Рифах төбәгендә камалышта калган фәлистинләрнең турышының хәл ителүеннән Израильне җаваплы тотты. 10 октябрьдә гамәлгә кергән отны туктату килешүеннән соң
көп санда Филистиннең Рифахта камалышта калуы, орадашчылык турышларына карамастан Израильнең бу кешеләренең төбәктән китүенә рөхсәт итмәве белдерелде. АКШ елбашы Дональд Трамп гыйнвар айы уртасында 20 мәттәлек отны туктату планының икенче этабына башлауын игълан иткән булса да, Газадагы отны туктату белән бәйләнешләр бик күп мәсьәләнең, шул исәптән туннельләрдә камалып калучылар белән бәйле вазгыятьнең әле һаман хәл ителмәве искәртелеп узыла. Иран агымыштаб башлыгы Амир Хатами Иран көчләренең АКШның Фарсы култыгында арткан хәрби контингенты аркасында тулы саклану һәм хәрби әзерлек хәлендә булуын белдереп, Америка Кушма Штатлары белән Израильне теләсә кайсы һөҗүмгә каршы кисәтте. Хатами Иранның атом тыш белеме берекмәсенең бетерелә алынмачагына басмаса да һәм ясалачак хатаның региональ иминлеккә яначагын кисәтте. Бу белдерүләр Вашингтонның якын көнчыгышка хәрби диңгез һөҗүм төркемен җибәрү һәм Дональд Трампның Тәһранга һәм басым ясауы һәм сөйләшүләр алып бару мөмкинлеге турында ишарат бирү белән бер үк вакытка туры килде. Төркия декабрь айында 7,7% белән үз тарихында иң түбән эшсезлек күләмен теркәде. Төркия статистика институты белдергәнчә, эшсезлек күләме ноябрь айында 8% ярымнан төшеп, 2005 елда бер айлык мәгълүмат җыюы башланганнан бирле теркәлгән иң түбән дәрәҗәсенә җитте. Төркиянең эшсезлек күләме декабрь айында 7,7% белән илнең иң түбән дәрәҗәсенә төште. Бу 2005 елның гыйнварында башлап рекордлы иң түбән күрсәткеч булды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Шундый сүзләр бар, әйтелер, тик юк булмас. Вакыт белән үрелер, буыннан буынга күчәр, кайчак үгет нәсихәткә әверелер, кайчак дугага. Төрки дөньяның мәдәни мирасы тапшыруыбызның бу бүлеме безне музыкатын калган тик мәгънә үз сүзен әйткән җиргә алып бара. Дәдә Коркот хикәяләренә. Китабы Дәдә Коркот башка төрле әйткәндә угызнамә төрки әдәбиятының иң әһәмиятле әсәрләреннән берсе. Аларны бер кеше генә язмаган, озын еллар дәвамында угызлар арасында сүзле рәвештә сөйләнгән һәм буыннан буынга тапшырылган. Төркстаннан Анадолуга, Кавказ һәм Азәрбайҗан җирләренә кадәр җәелгән киң бер төбәктә яшәүче угызлар бу хикәяләр ярдәмендә үзләренең яшәү рәвешләрен һәм кыйммәтләрен җиткергән. Вакыт үткән саен бу сүзле хикәяләр язуга төшерелгән, әмма бу эшне кемнең башкаруы төгәл билгеле түгел. Дәдә Коркот хикәяләрнең язучысы түгел, анда гыйлем иясе, озан һәм юл күрсәтүче буларак урын алган легендар шәхес булып тора. Хикәяләрнең язуга төшерелүе зур ихтимал белән 15-нче яисә 16-нчы гасырда тормышка ашырылган. Бүген бу хикәяләрне белергә мөмкинлек бирә торган ике мөһим кулъязма бар. Берсе Германиянең Дрезден шәһәрендә, икенчесе Ватикан китапханәсендә саклана. Дрезден кулъязмасы аеруча андагы хикәяләрнең күплеге аркасында зур әһәмияткә ия. Бу кулъязмалар 19-нчы гасырда галимнәр тарафыннан табылган, өйрәнелгән һәм бастырылган. Дәдә Коркот хикәяләре батырлык хикәяләре генә түгел, алар гаилә, җәмгыять, ират һәм хатын-кыз мөнәсәбәтләре, батырлык һәм гаделлек кебек күп кыйммәтләрне чагылдыра. Бу яктан алар төрки дөньясының иң мөһим тарихи һәм мәдәни мирасларының берсе дип санала.
Дәдә Коркот хикәяләрендә табигатьтән тыш көчләр, мифик җан ияләре һәм ирешеп булмый торган каһарманнар юк. Мондагы каһарманнар кешеләр. Алар арый, курка, ялгыша, ләкин һәр ситуациядә алар сынау белән очраша. Бу сынау дошманны җиңү турында түгел, ә үз-үзеңне узу турында. Богач хан үз көчен контрольдә тотарга өйрәнә. Бамсы бәйрәк тугрылык бәясен түли. Салур Казан ватанның мәгънәсен югалту аша аңлый. Бу хикәяләрдә каһарманлык сүзсез җаваплылык, көч башкаларны юк итү өчен түгел, ә аларны яклау өчен. Иң зур югалту җир түгел, ә намус. Дәдә Коркот дөньясында сүзләр очраклы әйтелми. Һәр сүзнең үз вакыты бар. Шуңа күрә Дәдә Коркот хикәяләренең ахырында күренә. Бу мизгел әйтелгәннәр үлчәнгән вакыт. Кем дөрес эшләгән, кем шикләрне узып киткән, кем үз сүзен тоткан. Аның сүзләре белән барысы да үз урынына утыра. Дәдә Коркотның теле гади, ләкин үткен. Ул озын бизәкләүләрдән кача, чөнки бу сүзләр күп кеше җыелган җирдә түгел, ә учаклар тирәсендә, юл кырыенда һәм матәм йортларында әйтелгән. Ул тыңлаучыны арытмый, ләкин уйландыра. Ул киңәш бирә, ләкин хөкем итми. Бу яктан Дәдә Коркот хикәя сөйләүчедән күбрәк эталон булып тора. Хикәяләрдә гаилә мәдәниятның үзәгендә тора. Ана өй эчендәге бер фигура гына түгел, ул акылны гәүдәләндерә, сизү, яклауны һәм дәвамлылыкны символлаштыра. Ата авторитет булу белән бергә җаваплылык та йөртә, бала исә бер әманат булып тора. Бу дөньяда хәтта исем дә тууга бирелми. Каһарман үз исеменә лаек булырга тиеш, чөнки исем ул бер шәхес билгеләмәсе генә түгел, бурыч булып тора. Җәмгыять каршында бирелгән сүз ул. Бу аңлаеш шәхеснең үз-үзе өчен генә түгел, ә бәйле булган бөтенлек өчен дә җаваплы икәнен күрсәтә. Дәдә Коркот хикәяләрендә хатын-кызлар пассив түгел. Бану Чәчәк ул көтеп торучы бер сөйгән яр гына түгел, сынаучы, карар бирүче һәм каршы торучы бер каһарман. Бу хикәяләрдә хатын-кыз тормышның үзәгендә тора. Дәдә Коркот хикәяләрендә урын бары фон гына түгел, дала кешенең ялгызлыгын чагылдыра, тау кичәргә кирәкле киртә, инеш аерылу сызыгы. Йорт исә яши торган урын гына түгел, аның хакына көрәшергә һәм сакларга кирәкле кыйммәт. Шуның өчен дә Салыр Казан турындагы хикәядә талау очрагы гына тасвирланмый. Ул хикәя кешенең үз йортын югалтканда шәхесен дә югалтуы мөмкинлеген хәтерләтә. Бүген Дәдә Коркот хикәяләре академик тикшеренүләрдә урын ала, дәреслекләргә керә, сәхнәдә куела, ләкин аларның чын яшәеш тапкан җире һаман да бер үк: нәсихәтләр, аталарының сүзе, туй дугалары һәм бәхилләшү тынлыгы. Бу бүлектә без төрки дөньяның иң көчле авыз иҗаты мирасларының берсе турында җиткердек. Тамырларыбыздан килүче бу тавыш безгә милләтнең үзенең хикәяләре белән танылуын искә төшерә. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. TRT Türkiye avazı dünyanın her bucağında tәүлек буе сезнең белән. Корку, борчый торган хис. Якынлашып килүче коркыныч хиссе. Чынбарлыктамы яки уйдырмамы? Коркыныч турындагы ой безне аңлатып булмый торган хис белән параллештарга мөмкин. Анонимлек максатыннан без аны Джеймс дип атыйбыз. Һәм ул күпчелегебез хәтта аңламаган нәрсәдән дә курка. Төймәләрдән. Киемнәребезне бергә тотып торган кечкенә пластик яки металл түгәрәкләрдән. Мондый гади көндәлек тормыштагы әйбер ничек бер кешедә шундый көчле корку һәм борчулу уята аласың.
Мөхтәрәм тамашыр, бүгенге язмабызны Паул Одекнең TRT Африка инглизчә каналында чыккан фобиялар безне куркыткан әйберләрнең ни өчен ачыкланып салынуы мөмкин түгел кебек күренә исемле мәкаләсенә нигезләндеп әзерләдек. Джордж Орвеллның 1984 исемле китабында баш герой Винстон Смитның кимерүчеләрдән психопатологик куркуы бар. Аны бер нәрсәдә сындыра алмый. Физик җәфалауды, үлем белән очрашуды. Китапта тоткыннарның иң тирән куркулары белән очрашырга мәҗбүр ителгән бүлмә сурәтләнә. Бу Орвеллның фобияларның шәхси һәм еш кына аңлатып булмый торган табигатен тирәнтен аңлауның нәтиҗәсе. Бер кешене параличлаган нәрсә икенчесенә бөтенләй мәгънәсез булып тоелырга мөмкин. Джеймс әйтүенчә, бу беренче тапкыр булганда аңа 3 яшьтә тулмаган булган. Аның кечкенә бармаклары күлмәгендәге пластик төймәгә кагылды һәм аны тынычсызлык биләп алды. Ул моны аңлый алмады. Ул бары тик бер нәрсәне генә белә иде. Ул башка бер кашанда төймәгә кагылырга, хәтта аны күрергә дә теләмәде. Төймәгә баскач, күңелем булганды, дип искә ала ул. Бала чакта кешеләр аны аңламадылар һәм сәер дип таптылар. Абый энеләре аны мыскыл иттеләр. Күршеләре көлештеләр, хәтта әти-әнисе дә аның ачулы, кәефсез булуын уйладылар. Ул әтисенең аңа күлмәк сатып алган көнен искә ала. Ул бик яраткан күлмәк төймәләреннән кала. Әнисе аны киеп карарга ялварган иде, ләкин ул кия алмады. Төймәләргә карап кына да аның эше бошып китте. Улы гайган сайын ул куркуын җинаят кебек яшерде. Беркем дә моны җитди кабул итмәс дип уйлады. Мәктәптә форма аның тормышын тагын да катлауландырды. Башка укучылар төймәле күлмәкләр кисәләр дә, Джеймс кагыйдәләрне бозуның иҗади ысулларын тапты. Свитерлар, футболкалар, паникага бирелмәслек теләсән инде әйберләр. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасына күрә фобиялар, объект, хәл яки эшчәнлек аркасында барлыкка килгән акылга сыймаслык һәм контрольдә тотып булмый торган куркулар. Алар шул кадәр көчле булырга мөмкин ки, алар чиктән тыш борчылуга, паникага һәм качуга китерә ала. Фобиялар бөтен дөньяда киң таралган. Алар балаларда яшь чакта ук барлыкка килергә мөмкин, ләкин күбесенчә 15-20 яшь арасында башлана. Африканың кечкенә бер касабасында үскән Джеймс дөньяда мондай сәер проблемасы булган бердән-бер кешенең үзе булуына ышана иде. Аннары урта мәктәптә сыйныфташы үзенең дә төймәләргә түзә алмавын әйткән. Джеймс аптырап калган. Ул еллар буе бу куркуны үзе генә кичергән дип уйлаган иде. Бу барысын да үзгәртте. Ул интернеттан эзләде һәм ниһаять гомере буе аны борчыган бу әйбернең исеме барлыгын ачыклады. Кумпунофобия. Бәян ителгәннәргә күрә, бу 75 мең кешенең берсендә сирәк очрый торган фобия. Джеймс өчен бу курку 40 елдан артык дәвам итә. Моның чын икәнен белү зур җиңеллек бирде, ди ул. Буның аның хыяллыгына түгел икәнен белү. Шулай да кешеләргә моны сирәк аңлата. Төймә сүзен ишетү генә дә аның аркасыннан калтырау китерә. Ул төймәләрдән бөтенләй баш тарта. Аларны киемнәреннән кисеп чүплеккә ташлый. Ул бары тик футболкалар һәм джинсы чалбарлар гына кия. Ул гадәти булмаган шешелешләр уйлап табучы бердән-бер кеше түгел. Apple компаниясына негіз салчыларның берсе Стив Джобсның да төймәләргә карата нәфрәте булган бу хис аның кием стилендә дә Apple компаниясының минималист җиһазлар дизайнында да чагылыш тапкан.
Bütün Dünya Selametlік Saqlау Uyushmasi fobiyalarni 3 türge böler. Birinchisi sotsial fobiyalar. Kuzatılудан, hüküm etілудан yoki uyatqa qolудан qo'rquv, jamoat oldinda shigish yasovdan olib, jamoat o'rinda oshauga yoki sahnada shigish yasovga qadar. Ikkinchisi agorafobiya. Qo'shu og'ir bo'lgan o'rinlardan qo'rquv, xalq ko'p bo'ludan, jamoat transportidan, shiroqlardan yoki hatto uydan chiqib ketудан. Hem üçüncüsü spesifik o'zunchalikli fobiyalar. Belgili bir obyekt yoki hal orqasında borliqqa kelgan qo'rquvlar. Masalan, ushbu buyuklik, hayvonlar, ina yoki qon. Kumponofobiya bu 3-chi kategoriyaga kiradi. Fobiyalarga нәрсә сәбәп буласың? Bütün Dünya Selametlік Saqlау Uyushmasына görə tügel səbəbləri tулысынча anlaşılmagan vaziyətdə. Lakin genetika, bolacaqdagı travmatik təcrübələr, məsələn, irtə ayrılышу yoki belgili bir obyekt bilan qo'rqinish o'xshashuvlar zo'r rol o'ynarga mumkin. Мәсәлән, этнең тешләве гыбер буе этләрдән куркуга китерергә мөмкин. Кай вакыт сәбәбе бер качанда билгеләнә алмый. Фобиялар сирәк кенә үзеннән-үзе юкка чыга, ләкин нәтиҗәле дәвалау усуллары да бар. Dünya Selametlік Saqlау Uyushmasына күрә төп усуллар түбәндәгечә: дучар итү терапиясе, корку чаганагы белән йомшак һәм коркынычсыз рәвештә охшашу, кайчагында виртуаль чынбарлык кулланылды. Когнитив бихевиораль терапия, бозылган фикерләрне хәл итү һәм аларны сәламәтлек фикерләр белән алыштыру. Кайбер очракларда эмоциональ һәм физик реакцияларны тынычландыру өчен дарулар кулланылырга мөмкин. Фобиягызны белгеч белән даими рәвештә уртаклашу да ярдәм итә ала. Bütün Dünya Selametlік Saqlау Uyushmасы тарафыннан тәкъдим ителгән үз-үзеңә ярдәм итү техникаларына медитация, йога, сулыш алу күнегүләре, визуализация, игътибарлылык һәм прогрессив мускул релаксациясы керә. Булар барысы да борчылуны киметергә һәм организмның паника реакциясын контрольдә тотарга ярдәм итә. Джеймс өчен чын көрәш дәвалануда түгел, аңлашылуда. Чөнки фобиялар тыштан еш кына акылга сыймаслык булып күренә. Әмма эчтән караганда алар хисләр, хатирәләр һәм аңлатып булмый торган куркулардан торган төрмәләр кебек тоела. Джеймстың хикәясе безгә шуны хәтерләтә. Бер кешенең куркуы икенчесенә мәгънәсез булып тоелырга мөмкин, ләкин аны кичергән кеше өчен ул бик реаль. Аңлашылу һәм эмпатия кабул итү, табыгуга таба беренче адым. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт. Башка бер язмабызда очрашканга кадәр. Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanıqızda. Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'nun tatar tilindagi topshilari shushining bilan oxirina yaqinlashdi. Topshirlarimizni Yerchan, internet һәм kisa telefonlarining TRT dinni qo'shimchasi osha tinglaysiz. Bizning programma har kun Türkiye һәм Qozon vaqti bilan kunduzgi soat 2da 19 metrlik qisqartliqning 15360 kHz-ligidan Türksat 3A һәм Türksat 4A ярышына белән www.trtdinna.com интернет адресы аша вот из радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырылышыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8:40 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Türksat 3A һәм Türksat 4A ярышлары белән
w.trtdinne.com интернет адресы оша һәм кесе телефоннарының TRT Dinne кушымтасы оша. Вот Вест радио каналынан тыңлыйларсыз. Ташуларыбыз турында уй фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06-443. Elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.